Исәнмесез, каләмдәш дусларым. Без сезнең белән әдәби төрләр белән танышуны дәвам итәбез. Бүген безнең тема драма. Драма әдәби төре. Моңа кадәр инде без шигърият белән бәйле, лирика әдәби төре белән танышкан идек. Шулай ук чәчмә әсәрләре белән бәйле, эпик әдәби төр белән танышкан идек. Менә бүген инде ниһаять драма әдәби төренә багышлыйбыз бүгенге яшәүебезне. Игътибар белән тыңлагыз. Чөнки драма төре, драма жанры, драматик жанрлар алар бик катлаулы. Шигърияткә, эпоска караганда шактый катлаулы гына. Чөнки аларның үзенчәлекләре бар. Драматургия иң авыр әдәби хезмәт ул. Шуңа күрә игътибарлырак булыгыз. Димәк, драма. Бу инде әйтүемчә эш әдәби төренең берсе. Безнең эш кенә әдәби төр бар, билгеләнгән әдәбият белемендә. Һәм сәхнәдә уйнау өчен иҗат ителгән әсәрләрне без драматик әсәрләр, драма әсәрләре дип атыйбыз. Сәхнәдә уйнау өчен иҗат ителгән әсәрләр. Моны истә калдырдык. Димәк, сәхнә белән бәйле. Шуңа күрә дә бер юлы ике сәнгать өлкәсенә карый драма. Аның берсе инде әдәбият булса, әдәби иҗат булса, икенчесе театр сәнгате. Менә шушы ике сәнгать өлкәсенә хезмәт итә драма әсәрләре. Драма әсәрләренең тарихы бик еракка китә. Ул гомумән әдәби иҗатның беренче баскычларына барып тоташа. Әйтик, борынгы Грециядә һәм шулай ук менә билгеле бер факт индусларда, борынгы Һиндстанда, төрле йолаларда, шушы театраль йолаларда шушы сәнгать беренче башлангычын ала. Күбрәк инде без шушы борынгы Грециядан килүче драма традициясенә барып тотынабыз. Драма турында сүз алып барганда, шуңа күрә бөтен драма жанрлары да, драма формалары да нигездә шушы борынгы Греция драма традицияләренә барып тоташа. Драма әсәрләре, әйтүемчә, сәхнәдә уйнау өчен иҗат ителәләр. Ләкин шул ук вакытта укыр өчен дә, нәкъ менә эпос, шигърият әсәрләрен укыган кебек укыр өчен дә язылган драма мирасы бар. Хәтта әйтергә була моны әкият кебек, хикая кебек, роман кебек укып утырып була кайбер драма әсәрләрен. Бигрәк тә менә безнең татарларда, татар халкы арасында драма әсәрләрен, пьесаларны уку киң таралган. Мин аны үзем кичкенәдән беләм. Үзем дә драма китапларын укып үстем. Һәм безнең үзебезнең драматургиядә дә безнең үзенчәлеге дә шул татар драматургларының әсәрләре ничектер укыр өчен язылган кебек. Шактый конкрет менә шушы образның үсеше, характерның үсеше белән бәйле, сюжетның ачыклыгы белән бәйле, мәгънәсе ачык, идеясе ачык һәм конфликтның тормышчан булуы белән ул укучыны үзенә җәлеп итә һәм аны укырлык итә. Рус әдәбиятында да мондай традиция бар. Мәсәлән, Пушкинның кичкенә трагедиялары бу укыр өчен язылган әсәр. Шулай ук менә Тургенев пьесалары ул бик популяр түгел, ләкин менә укыр өчен җайлы пьеса дип әйтелә. Шулай ук Грибоедов пьесалары да укыр өчен дип әйтелә. Ягъни тагын бер дәлил әйтергә була, безнең прозаикларыбызның әсәрләрен еш кына сәхнәләштерәләр. Димәк, монда эпос белән драма арасында ниндидер багланыш бар. Бик җайлы гына драмага әйләндереп була, бик җайлы гына драматургия әсәрен прозага әйләндереп була. Әйтик, менә тагын бер факт, Фатих Әмирханның Хаят повесте бар бит инде. Фатих Әмирхан аны исән чагында аның драматургия вариантында эшләгән. Эпостан һәм лирикадан аермалы ягы, әйтүемчә, аның текстагы үзенчәлеге белән бәйле драманың. Драма ул персонажлар теле белән әйтелгән репликалардан тора. Персонажлар теле белән әйтелгән репликалардан тора. Чөнки һәр кеше сәхнәдә, һәр образ, һәр герой, персонаж үзенең теле белән ниндидер бер мөнәсәбәт белдерә. Һәм аңа икенче герой җавап бирә. Шулай диалог рәвешендә әсәр бара. Беренчедән репликалар, икенчедән автор тарафыннан әйтелә торган ремаркалар. Шулай ук шушы пьеса,
шушы сәхнә драма әсәренең формасын тәшкил итә. Димәк, репликалар һәм шушы ремаркалардан тора. Ремаркаларның ичке варианты да бар, ичке ремаркалар дип атала ул. Ягъни пьесаның бирелешендә менә кеше образ сөйли икән, персонаж сөйли икән, көлә дип куела. Яки анда китеп бара, менә килеп мөрәҗәгать итә дип әйтелә. Килеп күрешә дигән шундый җәя эчендә натур аңлатмалар бар. Булар инде ичке ремаркалар. Ягъни шушы проза стиле дәвам итә, ләкин үзенчәлекле формада гына. Менә шуңа күрә үзенчәлекләре бар күпмедер дәрәҗәдә форма ягыннан да, эшчәнлек ягыннан да, форма ягыннан тагын шуны әйтергә була, драма әсәрләре гадәттә бүлекләргә бүленә. Зуррак бүлекләр пәрдә дип атала, инде кичкенә бүлекләр күренешкә таркала инде әсәр. Драма әсәре күренешләр була. Әйтүемчә инде пьесаның алдында катнашучыларның исемлеге дә бирелә. Менә шундый үзенчәлекле драма жанры, анда иркенләп китеп төрле сәнгать чаралары белән, төрле сурәтле чаралары кулланып, фәлсәфә куертып булмый, лирик чигенешләр ясап булмый, ул бары тик ялангач шушы ачыктан-ачык сәхнәгә менгән тормыш вакыйгасы бара сәхнәдә. Инде драма әсәрләренең эчтәлегенә кирип карыйк. Нәрсә соң ул драма, аның максаты, аның эчтәлеге, гомумән аның конфликты ничек? Драма төренә караган әсәрләрне бер әйбер берләштерә. Конфликт. Кискен конфликт. Һәр бер драма әсәрендә кискен конфликт булырга тиеш. Ул кичкенә генә фарсмы ул, скетчмы ул трагедиямы, трагикомедиямы яки башкамы, анда булырга тиеш конфликт. Һәм шушы конфликттың чишелешенә карап, без аның жанрын һәм жанр формасын билгеләйбез. Менә шуңа күрә, калган яклар бул барысы да гомуми әдәби әсәргә биргән таләпләрне үтәргә тиеш. Менә шушы бер идея, бер төп образ, яки берничә, яки бер сюжет сызыгы, шул бер конфликт, төп конфликт инде монда, һәм бер шушы финал өлеше, чишелеш. Менә шушы ул һәр әсәргә кагыла, безнең әдәби әсәргә, бу очракта инде әдәби әсәр буларак драмаларга да улар кагыла. Менә конфликт дидек. Конфликт драма жанрларында конфликт ялангач рәвешен ала. Ул кискен рәвешен ала. Һәм нигездә ул вакыйганың нинди булуын тасвирламый драма конфликты. Ул шушы вакыйгага, сюжетка мөнәсәбәттә геройның ичке халәтен, ичке эмоциональ халәтен тасвирлый күбрәк. Ягъни ичке монологы, ичке монологка бәйле тышкы диалогы язучыны драматургны ныграк кызыксындыра. Ягъни монда характер, персонажның характеры алга чыга. Аның ул романтик характерме, реалистик характерме, яки бөтенләй башка төрле характерме, ягъни аның ичке накалы, эмоциональ көче, егәрлеге, характер сыйфатлары беренче урынга чыга. Ягъни менә чәчмә әсәрдә күбрәк сюжет барса, вакыйга барса, монда инде геройның, персонажның ичке характер, шушы конфликтка бәйле рәвештә аның ичке характер сыйфаттары алгы планга чыга. Менә шушы вакыйгага бәйле рәвештә геройларның ичке дөньясы ачыла бу очракта. Димәк, психологизм ягыннан да драма аерылып тора, чөнки ул әлегә баягы персонажның төп шушы сәхнә объекты итә, һәм шуңа бәйле рәвештә әдәби максатка ирешелә. Әйтүемчә, төп сыйфаты драма әсәрләренең ул драматизм әлбәттә. Драматизм, чөнки монда әйтүемчә конфликт ялангач, ул ачыктан-ачык. Нигездә конфликт ике юл белән чыгар ителә. Аның берсе кешенең хыялы, максаты тормышка ашмый. Тормышка ашмый. Ягъни аның теләгәне ирешелмәй, тормышка ашырылмый, шуңа күрә конфликт килеп туа. Икенчесе, кешенең тормышка, язмышына ниндидер бер шик куела. Яшәешенә шик куела, ниндидер бер киртәләр куела, һәм шушы киртәне үтеп чыгарга тиеш ул. Әгәр дә ул киртәне үтә алмаса, һәлакәткә,
юл алса, ул трагедия була. Әгәр ул шушы кыенлыкны, авырлыкны, конфликтны җиңеп чыга ала икән, ул драма була. Әгәр ниндидер бер шушы конфликтны чишкәндә, үткәндә нидер бер көлкеле бер момент белән хәл ителә икән бу әйбер, димәк, монда инде комедия килеп чыга. Менә шул рәвешле аның жанрлары да хәл ителә. Тагын бер-ике генә җөмлә әйтәм, драма әсәрләренең, драма төренең жанрлары турында. Әйтик, менә драма жанры турында әйттек, трагедия жанры турында әйттек, комедия жанры, әле мелодрама бар, водевиль, фарс, скетч, миниатюра, интермедия бар. Шул вакытта драматик поэмалар бар, шагыйрәнә поэмалар бар, трагик поэмалар бар. Ну, монда комедия, трагедия белән кушсаң, трагикомедия турында әйттек, сатира, моралите ул мәшһүр мораль, укуни тарихи пьеса, бик үзенчәлекле. Менә шушы жанрларны без әле киләчәктә карарбыз, һәм аерым-аерым да карарбыз. Шуңа күрә драма жанры ул бик катлаулы структура, бик катлаулы ул композиция. Шуңа күрә аның һәрбер жанрның, жанр формасының үз мәгънәсе бар, үз максаты бар, үзенчәлеге бар. Шуңа күрә дә ул катлаулы дип әйттем баштан ук. Драма әсәрләрен үзегез язып карагыз, кичкенә генә пьесалар язып карагыз, скетчлар язып карагыз, миниатюралар язып карагыз, без кичкенә генә вакыйганы пьеса рәвешендә, диалоглар белән, сөйләм рәвешендә язып карагыз. Минемчә, сезнең барып чыгачак, чөнки без драма төренең шактый үзенчәлекләрен бүген ачыклап киттек. Рәхмәт, сау булыгыз.